Аскын, Каридел һәм Балтас районнары сигендә Шишмә Үрәкәй, Арваш авылдары ята. Ерле һөйләштә мишәр теленең үзенчәлекләре яхшы һакланган. Бу җирдә элек башкортлар яшәгән. Договор буенча типтәрләргә җир биргәннәр. Төп кәсеп җир эшкәртү һәм мал асрау булган монда. Бу авылның җире договор буенча гына алынган булгач, бик аз, шуның өчен урманчылык монда булмаган. Осталар булган, менә үй салу буенча үйне матур иттереп төзү, столерлар, плотниклар бик күп. Агас эшенә ысынлап та айрым отталык һәм дәрт кирәк. Хатта балта, һәнәк хаплау кебек эшләрдә лә кешеләр оттаны эзләй. Аскын районы Арваш авылында улар Фәнгать Мөхәммәтов дигән оттага килә. Ул байтак еллардан бирле ошо тирәлә өстәл, ултыргыз, ишек тәдерә, арба сана яһаучы. Кышын күңелен биреп эшли торган кеше инде. Җиренә җиткезеп, булсын дип, шулай эшли. Кеше кем кирсә дә, ох, шундый миңа да эшләп бирәләр, шулай заказ бирәләр инде. Үз кулың белән эшләгән матуррак була диләр инде. Куана. Үзе эшләгәне үзе куана инде, куанып эшли, шулай. Нинди өйгә барып кирсәм дә иремнең эшләгәнен күреп, эсемнән куанам инде менә. Менә булдыра бит, эшли, һәркем дә эшли алмый бит әле. Аны эшләргә дә кирәк. Шулай җиренә җиткезеп эшли торган кеше инде ул. Теге кул гына силтәми инде. Әй, ярамаганмы дип, шулай итеп эшли инде. Фәнгать оттага Шишмә Үрәкәй авылының балалары айрыуса бер кызык йомыш табып килде. Фәнгать абый, без сезгә кунакка килдек. Без нигә дәрс вакытында өйрәнәбез инде, матур итеп рәсемнәр төшерергә, буярга өйрәнәбез, уйнарга, кошыкларда өйрәнәбез. Менә безнең магазиннан алган кошыклар кырылып бетеп килә. Сез безгә әзрәк ярдәм итеп, үзегезнең усталыгызны кулланып, безгә ярдәм итеп җибәрелмәссез микән? Шундый кошыкларыбыз бар безнең. Менә шуңа ошатып, тагын эшләп бирелмәссез микән? Эшләргә тырышам, конечно. Ну, эшләгән юк менә, бу бит тонкий работа. Ну, мин күбрәк бит утыргыз кем белмисем әле. Беләбез. Менә элгәре бит Балтаста эшләре. Балтаста хәзер ул бетте буга инде. Тырышып карамын тегә бик кирәк булса. Бик кирәк безгә. Нинди агачтан эшлиләр? Ничегрәк эшлиләр? Не, юка агач инде, юка агачтан эшләр менә. Күбрәк. Юка җиңел эшкә барыла бит инде. Юка үзе агачы йомшак булса да эшләргә ураныр да тимер күп. Фәнгать абый, сез агачны ничек таныйсыз, ничек сөйлисез? Анысы да безгә бик кызыклы. Табуреткалар күбрәк чыршы инде ул. Чыршы нигә бара? Теге фигурага бара. Менә яндырсаң ул ана фигураланы. Юка яндырганга бармый ул. Фигурасы килеп чыкмый. Чыршы агачы буямыйсың да локланган кебек аны яндырсаң. Менә осо бик бармый. Юка туры шулай ук аны нитәргә кирәк. Буярга гына кирәк инде. Сезгә балалар, нергә. Шумырттан көйөнтә була, элмәдән дә була, имәннән дә була, имән авыррак, конечно. Шоңгылар. Шоңгылар да менә, шоңгыдан не, аңа нәрсәле, элмә агачы җиңелде ул, шурга. Хутлы, шәп шуй. Имән авыррак инде, тоже иш әйбәтрәк шуй ише. Ну, ул авыррак. Арбашыналар эшләгәнегез бармы? Не, арбашына эшләгән бар инде. Колхозга эшләп, әле дә менә эшләп атам итмим. Шундырда эшлим. Арбашына. Минем бөтен эш шул. Хәзер. Терезә наличниклары да эшлисез булган. Терезә наличниклары. Кешегә сорасалар. Эшләгәндә. Фәнгать абый, сезгә шундый осталык кайдан, кемнән килде икән? Әтинең абзыйсыннан дилиде, әти. Әтинең абзыйсы булган илгәре. Ул үлгән инде ул, кара аспичере белән. Ана шул бик уста булган. Илгәре колхоз чыкканчактагы малакалка эшләгәннәр. Әйләндергәч. Ул шуны эшләгән булган менә. Кызлар, не, мен эшләрмен, конечно. Сез давай у меня курсат экзамен коракта, у не беләсезме син, а? Әйдәгез әле. Әйдәгез әле. Давай әле. О!
ошолы mı Pelgat abi sizge oynalары? Bir kere koşmadık. Ben işte bulay bulgat işlerge tırışırga indi bana. Biz sizge ümit etip keldiginde işlep Yarı. 3 yıl элек башлангыч мәктәп туруп калган Шишмә Үрекәйдә бүген бөтәһе 6 бала укый. Ошо 6 бөртек кыз бала авылдың яме лә, яне лә. Уларның татулыгы, укуга һәм йыр биюгә ихласлыгы бөтә авылды хокландыра. Рәсем дәресендә төшергән сәскә япрактар агач көрәктәргә, кашыктарга, кискәй такталарга күсә һәм ифрат матур бүләккә әйләнә. Халак кашыктарды бидәкләгәндә, ошо гадәти генә көн күреш әйберенең тарихын да билде улар. Bugün bizge kunakka Elfin Opay kelgen siz onu bip yaxşı biləsiz. Indi ol bizning veteran okutuşubuz. Edegiz onu tınıp qarı gelip qoşuqlar turunda nindi kızık nerseler söyler eken ol bizge. Hazır söylep qarayız endi. Mine balalar biz hazır bir barlıklı zamanda yaşayız. Yok evlerimiz yok, evet. Kolaklarның nindi, koşuklarның nindi yine yok. Siz niçe kulisiniz? Burungu zamanlarda kişiler niçe koşadılar iken, nerse bilen oşadılar iken? Niçe kulisiniz? Sümbül niçe koşar idin? Kul bilen, mine burungu zamanlarda da bağlar, koşuklar yok vakitlarda kul bilen oşaganlar. Koşuklar kirek iken, koşuk gibi eyverler. Hazır indi şunu işlere kirek, nerseden işlerge kirek? Nerseden işlegenler diye bilirsiniz? Ağaçtan koşuk yası başlaganlar. Mine bağlar, bizdeki koşuklar kebek şuna oşagan birinci koşuklarını, in birinci başlap, Yegipt'te işli başlaganlar. Bilgeliğinde bayrak kişiler yer astından tabılgan türlü, kıymetli, matur taşlar bile, asıl taşlar bile bizegenler. Bizning mine Reseyde, bizning Rus ilinde en birinci koşuklarını Aleksandr Mikhailovich Romanov degen podsha vakitinde işli başlaganlar. Onlarning koşukları altından bulgan, kömüşten bulgan, yarlılarning koşukları buyalmagan, mine şunday mine gadi ağaç tangına yuğunulgan, sokup işlengen koşuklar bulgan. Şulay da, oşo için onlar bitte oңайлы bulganlar. Халак яһай торган иң зур остахана фабрика Семенов калаһында. Башкортостанда Агыйдел производство берекмәһенең бик матур сувенир калактары сатууда еш осрай. Her bir kişinin özünün koşuğu bulgan, kişi koşuğundan oşarga tiyiş bulmagan, özünün koşuğu, mine Albina'nın koşuğu var iken, ulana özünün tamgasını sala da özünü yaratkan tamganı. Her vakit özü gel aşık. Her bir kişi şul tabaktan koşuğunu bilen oşagan. Onun koşuğu tertibi de bulgan bit bağlar. Dilesen içik min tizire gerektireyim eli deyip tügül. Şunday tertip bilegine. Koşuk bilen aşını aldı, koptu, koşukunu üstelge koya, ağızdagısını bitip kopkanını çeynep bitirip yuta. Ondan sonra koşukka urile. Kimdir indi duyumsuzlanıp bile tizirek çeynep durmayı bile şuraya şep koşukunu kuldan koymayı yürü deyken, ana kim deyip atağınlar deyip oylaysız. Duyumsuz diyenler. Duyumsuz kılanma deyip şuna göre kunakka vargan vakitte da aneyler balalarına kunakta edepli bul balam, duyumsuz kılanma diyenler. Халакты юкә агасынан юнып яһайда. Кипкәс ул айыру санлык була. Халактың төрле төрләре билдәле. Халак, кашык, ижау, сүмес, хүзгүз, тишикле сүмес, сумгыс та тиде. Менә бик борынгы yıllar elek işlengen koşuk. O hatta kitili bitken indi. Менә Күрәсезме? Ул агачтан чынлап турып агачтан эшләнгән аның күренеп тора. Менә аның içindәге агач içindә бит яшен күрсәтә торган түгәрәкләр бар. Менә моңарда да шундый түгәрәкләр күренәме? Күренә. Менә шулай итеп эшләгәннәр. Агачтан балалар кашык кына түгел, башка әйберләрдә эшләгәннәр. Менә табак, борынгы агач табаклар. Кашыкларның балалар менә агач кашык, агач савытлардан файдалану бик тә файдалы булган. Чөнки алар табигый материал, агачның үз агачыннан эшләнгән әйберләр тазалык өчен бик файдалы булганнар. Менә бу тоз савыты, менә бу тоз савытына балалар бер гасыр вакыт узган эшләнгәненә. Ул тоз салыр өчен генә файдаланалар. Сөмбелнең картинәсеннән, ярак картинәсеннән калган әйбер бу. Менә күрәсезме? Алар узак вакытлар сакланганнар да, файдалы да булганнар. Без үскәндә дә бит балалар
10 ilerge de mine epey pişirir için 10 ilerge de savutlar ağaçtan idi. Yolpos diye atalaydı mine şunday uzun çağına itip işlengen savutlarga onu ilep girteleri. Şunday tabii eybirler dengine faydalanıp yaşayan için kişilerin tazalığı da eybet bolgan. Uzun gümürlü de bolganlar. Mine siz koytkat süyle güzeli. Kimlerinin bileki tuğanları var, onlarga timir kolaklar bir meskeyi keninde sülegiz. Ağaçlarının, eybirlerinin nindi faydalı ekenini de söyleyiz. Hem şunu özünüz gelecekte faydalandırga tırışırız yani. Ne biz köp mü büyük faydalı narsalar bildik, bir tarafına opadan. Rahmet indi. Rahmet balalarga, özünüzge çakırganınız için. Men her vakit rizayım da olur yanına gelirge. Bular hazır indi oşav için güne tügel. Kullanılar, siz nerse için kullanasınız alemana, nişlisiz hali, koşuklar bilen. Neresi bilesiz? Nişlisiz hali? Oynarga bilesiz. Ağaç kaşıklar suvenir etip de, oşav eybiri etip de, hem muzika kuralı etip de kullanılar. Onlardan şunday matur, tılsımlı, көңілге yatışlı, matur kiler tuğaşılay bey. Eyda dostum, Altaliyanda kurdasın kaşıklar, yangıratıp çıbırmında, tarasınlar sağışlar. Gaydi koşuk tuğul bizde, mumlu koşuklar gına. Birsin sıkkanda türlü tavuşlar çıkar. Garmon tili çırlaganda, biz kuşulup oynayız. Usta suğa bilsen bizne, bir kıyden de kurtmayız. Biz büyük bileki bulsak da, usta suğa bilemiz. Mumlu kaşıklar bilen tavuşlarını tezemiz. Baskın rayonu Şişme Urikey avılının başlangıç mektebinde okugan 6 bütük güne kız bala kolaktar menen oynap, yırlap, avuldaşların heyindire. Tılsımlı kolaktar ularga tarif, yırlar, deyimler hem matur ısraşular bülek eder.